Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа гасыр каналында сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Апрель айы бөек шагыйребез Габдулла Тукай туган ай. Тукай язын, Тукай атналыгын бергәләп башлап җибәрик, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген безнең программада 100 елдан соң очрашу. Казанда 2нче татар хатын-кызлары курылтайы узды. Менә без бүген 100 ел элек уздырылган курылтайның карарларын анализ ясадык. 100 елдан соң иншаллах милләт яшәр, без кабул иткән карарларга да анализ ясарлар. Татарлар тапшыруы Кипрда. Кыяшлы, гүзәл Кипрда бүген беренче тапкыр Сабан туйы уза. Күрәсез, хөрмәтле тамашачыларыбыз, күпме халык җыелган. Мәскәүдә татар халкының тарихы һәм тормышына бәйле лекциялар үткәрә башладылар. Тагын килер идем шундый лекциягә. Бик күп аңладым историяны, безнең халыгымның. Гаҗәеп пластика, мимика һәм кабатланмас тавыш. Сәвия Сираева тудырган сәхнә образлары 100гә якын исәпләнә. Алар арасында гади авыл хатын-кызлары да, аристократ ханымнар да шактый. Мордовиядә узган көрәш һәм хоккей буенча республика турниры милләттәшләребезне җыйды. Командада истәле яшьләр, кайсылар бездә уйныйлар. Дигәнгә секәндә артында күрәсез, что яшьләребез уйныйлар. Апрель айы татар дөньясы белән бәйле чаралар күп булу белән аерылып тора. Без аларның һәрберсен тапшыруыбызда яктыртып барабыз. Аларда чит төбәк илләрдә яшәүче милләттәшләребез дә бик теләп катнашалар. Мисал өчен, 2нче бөтен дөнья татар хатын-кызлары курылтайы узган атнада Казаныбызга Татарстан Республикасы районнарыннан, Россия Федерациясе төбәкләреннән, ерак һәм якын чит илләрдән 500гә якын милләттәшебезне җыйды. Курылтайның программасы шактый бай һәм тыгыз оештырылган иде. Аның беренче көне белән без сезне инде таныштырдык. Курылтайның 2нче көнендә пленар утырыш узды. Съезд эше белән тулырак Гөлия Садыкова таныштырыр. Һәр көнебез матур мизгелләрдән тора. Аларны күрә, туя белергә генә кирәк. 2нче бөтен дөнья татар хатын-кызлары курылтайы да шундый күренешләргә бай булды. Аның 2нче көне Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе залында халык һөнәрләре күргәзмә ярминкәсе белән башланып китте. 2нче бөтен дөнья татар хатын-кызлары курылтайы бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты тарафыннан Аккалфак татар хатын-кызлары оешмасы белән берлектә үткәрелә. Бу көнгә кадәр әлеге җыелышлар форум буларак оештырылып килде. 2017 елда аның 5нчесе узган иде. Безнең 5нче форумны үткәргәннән соң бөтен дөнья татар конгрессының рәисе Риназ Юнуш бөтен хатын-кызларның менә чыгышларына, аларның килеш кыяфәтләренә, бөтен эш шөгыльләренә карап торганнан соң, белгәннән соң инде ул сез хәзер форум кысаларында гына кала алмыйсыз, сезнең үтәргә тиеш бу хәзер курылтай, ягъни съезд форматында 2 елга бер диде. Без менә бүген уйлыйбыз, 2 елга бер форум була, 4 елга бер съезд. Җитди адым. Тарихка күз салсак, бөтен дөнья мөселман хатын-кызлары курылтайы беренче тапкыр 1917 елның 24 апрелендә уза. 102 ел элек курылтайга Россия төбәкләре, Кавказ, Кырым, Түркстан, Польшадан 90 делегат һәм кунак чакырыла. 1917 елда революция, сугыш бара, тимер юллар җимерелгән, поездлар начар йөри. Шуңа карамастан, эш атна эчендә фактически, эш атна эчендә җыелып, алар шундый съезд уздыралар. 3 көн буена съезд уза. 3 көннең 3 көнендә дә делегатлар килә тора. Аларның төп максаты хатын-кызларны тулы хокуклы гражданин итү иде. Һәм алар моңа ирешәләр дә. Мөгаллимәләр хәзерләү өчен курслар ачканнар, картлар, балалар йортлары берсе дә аларның игътибарыннан читтә калмаган. Үсеп килүче буынга югары әхлак тәрбиясе биргәннәр. Сайлауларда, җәмәгать эшләрендә катнашу мөмкинлекләрен ачканнар. Бүген инде бар да камил кебек хатын-кыз тулы хокуклы. Әмма хәзерге заманда безгә кире хатын-кызның төп бурычларына кайтырга кирәк була. Тәрбиябез юк. Biz ата-аналар балаларыбызны тәрбия бирә белмибез. Кеше башта үзен тәрбияли, аннан соң ул ана була. Ана ничек милләт шулай була. Тарихны белмибез. Милли үзаң нәрсәдән барлыкка килә? Телне белсәң дә, тарихны белмәсәң,
Синең ул милли үзәң формалашмый. Менә уйлап кына карагыз әле, әгәр безнең зиялы хатыннарыбызга бүген шәһәребездәме, һәр башка шәһәрләрдәме берәр пансионат булса начар булыр идемени. Казаныбызда бер генә хатын-кызга бер генә һәйкәл дә юк. Менә ничә кеше җырлый Сарапаның җырларын әйме. Ул Сарапаның бит инде һәйкәле әллә качан әзер булган дип ишеттем мин. Аннан соң безнең мөселман киносына барабыз, ел сайын үткәрелә башлады, Аллага шөкер. Нишләп менә татар хатын-кызларының мин аларга китапларымны илтеп бирдем. Минем өчен түгел, мин әйтәм. Беренче империалистик сугыштан соң үзенең улын эзләп Галиция җирендә 6 чокырны ачтырган хатыныбыз бар. Алар да искә алынмый бит сеңлем. Фикерләр пленар утырыш барышында да дәвам итте. Иң элек 2нче Бөтендөнья татар хатын-кызлары курылтаенда катнашучыларга Бөтендөнья татар конгрессы Милли шура рәисе, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Васил Шәйхразиев Татарстан Республикасы президентының сәламен җиткерде. Үз исеменнән дә уңышлар теләде. Һәм безнең инде төп мөнәсәбәт акылхан диендә ханымнар ягында инде менә хактан да бер-беребезгә дус булып, танышып, өлкәләр белән, шәһәрләр белән, илләр белән милләтне кулга тотыштырып алып бару. Чара барышында делегатларга Бөтендөнья татар конгрессы, Татарстан Республикасы хөкүмәтенең дәрәҗәле бүләкләре, рәхмәт хатлары тапшырылды. Төрле бәйге җиңүчеләрен дә билгеләп үттеләр. Пленар утырыш делегатларының чыгышлары белән дәвам итте. Оренбургтан килгән Альбина Әбсәләмова һөнәргә өйрәтүне бала чактан башларга кирәк ди. Оренбургта шәлчеләр эшчәнлеге, анда балаларны да җәлеп итүләре турында сөйләде. Кыргызстанда яшәүче милләттәшебез, медицина фәннәре докторы Рәйсә Атамбаева үсмерләрнең сәламәтлеген саклау үзәкләрен булдыру зарурлыгын җиткерде. Сәламәт бала сәламәт анадан гына туа диде ул. На первом плане у девушек, которые оканчивают школу, стоят болезни органов чувств. Это заболевание глаз и уха. На втором месте болезни нервной системы. И на третьем месте это болезни репродуктивной системы. А это ведь самое главное. Это то, которое приведет нас к тому, родить здоровое потомство или нет, девушка. У юношей такая же ситуация. Курултайда катнашучылар арасында яшьләрнең булуы һәм аларның фикерле тәкъдимнәр белән чыгуы да сөендерде. Шит регионнар белән бер-берсе белән уртак өстәлдә утырып сөйләшергә дә кирәк. Чөнки һәрберсенең үз проблемалары бар. Тик бу проблемадан чыгу юллары да бар. Әгәр дә без менә татар телен, мәсәлән, минем методикам буенча укыта башласак, безнең тел барьеры бетер иде. Телне мин үз методикам буенча 8 ай буе укытам. Һәм шул 8 ай буенда татар телен аңларга тырышалар. Сөйләшергә тырышалар, язырга түгел. Минем укучыларым лауреат булды олимпиадаларда. Бу методиканың киләчәге булачак, чөнки мин бу методиканы барлык чит регионнарга бирәчәкмен. Пленар утырыш азагында резолюция кабул ителде. Ул 15 пункттан тора. Резолюция белән Бөтендөнья татар конгрессы сайтында танышырга була. Шулай ук аңа өстәмәләр дә яңгырады. Менә бу безгә тәкъдим иткән резолюция шактый йомшак җәмәгать. Шуңа күрә бер ничә тәкъдимем бар. Беренче, татар халкын саклап калу максатыннан милли үзаңны күтәрү өстендә даими эшләргә, тарихи хәтер дигән кулын оештырырга, беренче пункт буенча, икенче пункт татар халкының милли мәгариф системасын булдырырга, өченче милләтне саклап калуда ислам әхлагына таянырга һәм дүртенче соңгы тәкъдимем милләтне үз билгеләрендә үз бәйсез дәүләте белән яшәргә әзерләргә. Көннең икенче өлешендә әкият татар дәүләт курчак театрында калфак туе чарасы узды. Биредә татар шәхесләре белән очрашу булды. Татарстан Республикасы сәнгать осталарының чыгышлары тәкъдим ителде. Әлеге чара хакында тулырак сез халкын минем тапшыруында күрә алачаксыз. Гөлия Садыкова, Татарлар, Казан. Бүтін дөньяда гомер итүче милләттәшләребез артыннан дөнья гизәбез. Алар милләтен таныту өчен гаҗәеп күп гамәлләр башкаралар. Бу уңайдан Сабантуй иң беренче урында дисәк, ялгыш булмас. Инде дөнья буйлап узучы милли бәйрәмебездә катнашыр өчен безнең төшерү төркеме Кипрга юл алды. Анда бәйрәм ничек гөрләде? Татарлар күпме? Барысы хакында да Ләйсәнә Садретдинова. Кояш иде, гүжләп яңгыр да ява башлады. Без Кипрда, билгеле инде бу илдә мондый мизгелләр шактый диләр.
Лимассол шәһәреннән ерак түгел менә шушындый гүзәл лимон бакчасына килдек без. Монда өлгергән җимешләре дә бар. Шулай ук чәчәк тә атып утыралар. Билгеле инде мандариннар, апельсиннар. Кыскасы могҗиза. Әйдәгез кулларын җырлыйк бергә. Иң матур җырлар мин сайлап кына. Кояшлы, гүзәл Кипрда бүген беренче тапкыр Сабан туйы уза. Күрәсез, хөрмәтле тамашачыларыбыз, күпме халык җыелган. Лимассол каласыннан 30 чакрым ераклыкта менә шушындый искиткеч йомшак таулар арасында беренче тапкыр татар милли Сабан туйыбыз гөрлей. Татарстан Республикасыннан кунаклар да бик күп. Менә әлеге гүзәл безнең артистларыбыз, алар Лаеш районыннан килгән. Biz endi Татарстаннан 7 кешелек делегация белән килдек. Лаеш районыннан 5 кеше. Татарстаннан читкә китеп яшәсәләр дә, татарлар оешканнар, җыелышканнар, менә иң матур күренеш шушы дип уйлыйм мин. Чөнки үзегез күреп торасыз, халык күп җыелган. Это божественно. Прекрасно, очень вкусно, все красиво, вкусно. Минем исем килә. Мин мондый нәрсәне Кипрда әле күргәнем юк. Безнең өчен бу яңа тәҗрибә һәм мин бик телим бу Сабан туйы тагын үткәрербез дип ышанам. Бик зур рәхмәт Татарстан президентына беренче чатта. Безгә артистларны җибәргән өчен. Без бик шатбыз аларны күрергә һәм без бик горур. Шундый матур, шундый организованно. Молодцы. Çok güzel. Ama Tatarlarga alangali salom. Сабан туй ничек матур, котлыйм сезне татарлар. Бик сагындым татар телен. Иң беренчедән әлбәттә һәм Сабан туй монда булуын ишеткәч сөендем бик каты, чөнки татарча сөйләшкән юк инде күптән. Культура Татарстана очень многогранна, многолика, и у нас появилась возможность прикоснуться к этой культуре и увидеть ее воочию. Это очень здорово. Нинди генә уеннар уйнамыйлар бүген монда, хәтта менә әтә шартыннан да чабачаклар. Гомумән, Кипрда уздырыла торган Сабан туй искиткеч моңы белән, уеннары, тәмле ризыклары белән аерылып тора. Молодец, молодец. Участие в Сабан туе каждый всегда. И будет вам счастье. Сабан туйы гөрли бер җирдә уеннар уйныйлар. Ә менә монда Бохара пылавы пешерәләр. Билгеле инде без дә әлеге пылаудан авыз итәргә булдык. Рәхмәт. Әлеге пылауны пешерүче әйтүенчә, ул аны Бохарада әзерләргә өйрәнгән икән. Хәзер без аны ашап бик тәмле. Кипрдан татар халкына зур сәламнар юллыйбыз. Алда Сабан туй бәйрәмнәре көтә. Зур сәламнарыбызны Кипрча кайнар сәламнарыбызны юллап калабыз. Будьте счастливы, здоровы и благословенны. Менә ел исемдә килде. Сөендем дә. Бик матур булган. Бик матур. Рәхмәт. Будто оказалась на родине. Когда я это все увидела, даже прослезилась. Все было как надо. Сначала дождь, потом солнце, все как положено. Очень рада, очень понравилось. Халык килде, җырлады, бийде, уеннарга катнашты. Һәм күрсәттек инде менә Татарстанда ничек Сабан туйлары ямьле, күңелле үтә, нинди милли уеннар бар, матур уеннарыбыз бар. Бәхетле булыгыз, барыгыз да. Читтә, якында, туган якта яшәүче милләттәшләребезгә зур рәхмәт һәм инде күп сәламнар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Мәскәүдә татар халкының тарихы һәм тормышына бәйле лекциялар үткәрә башладылар. Тагын килер идем шундый лекциягә. Бик күп аңладым. Историяны, үземнең халыгымның. Гаҗәеп пластика, мимика һәм кабатланмас тавыш. Сәвия Сираева тудырган сәхнә образлары 100-гә якын исәпләнә. Алар арасында гади авыл хатын-кызлары да, аристократ ханымнар да шактый.
Мордовияда узган көрәш һәм хоккей буенча республика турниры милләттәшләребезне җыйды. Командада истәлде яшьләр, кайсылар бездә уйныйлар. Дигәнгә секендә артында күрәсез, что малайшларны уйныйлар. Мәскәүдә татар халкының тарихы һәм тормышына бәйле лекциялар үткәрә башладылар. Җомга көн кич белән дип исемләнгән кичәләр Башкаланың татар мәдәният үзәгенең китапханәсендә уза. Алтын Урда мирасы, Евразия халыкларының бай мәдәнияте, буыннарның бүгенге тарихы белән бәйләнеше, буларның барысында лекцияга килгән кунакларга сөйләделәр. Аларны кем үткәрә? Киләсе видеоязмада тәфсилләп сөйләрбез. Мәскәүнең татар мәдәни үзәгендә белем бирү лекциясе узды. Аның төп темасы Алтын Урда чорындагы археологик һәйкәлләр һәм архитектура. Лекция җомга көн кич белән циклы нигезендә оештырылган. Мәскәүнең татар мәдәни үзәге китапханәсендә лекцияләр циклын үткәрү идеясе күптән булган инде. Максаты мәгариф лекторий тарих аша халыкның телен һәм мәдәниятен саклап калырга омтылу. Яңа белемнәр алуның мондый форматы күпләргә кызык. Шамил Алиев 40 ел дәвамында Мәскәүдә яшәүче азәрбайҗанлы. Аның сүзләренчә татар халкы белән уртак мәдәни берләшү сизелә. Төрле халыкларның мәдәниятен бәйләп торучы тарихи һәйкәлләр дөнья кыйммәтләренең берсе. Россия Милли фәннәр академиясе профессоры Альберт Борханов белән очрашуда нәкъ менә шулар турында сөйләштеләр. Күп гасырлык тарих көнчыгыш цивилизацияләрен берләштергән мәдәниятләр багланышы булып тора. Менә Алтын Урда дәүләтен алганда безнең бит зур 3 нукталы бәйтергә була. Безнең цивилизацияны күтәрү, безнең тарихны бу Хорезм, Урта Азиягә кергән. Бу электән без шуны исламның кабул иткәнбез. Анда шәһәрләр булган, анда төрки мөселман халкы әлдә шул яшибез. Ул безнең Хорезм, безнең тарих, татар тарихы. Икенчедән Крым. Кырымда бик тарих, аны җимерсәләр дә, аны зияратларны җимергәннәр вакытында 44нче еллардан соң. Ләкин анда халыкның күтәрәләр, җыялар, аны эшлиләр Кырым татарлары. Өченчедән Идел буе инде безнең беренче раттан Болгар дип әйтик, Саратау һәм башка Әстерханнар, ул бит безнең тарихи урыннар. Хуннар, Кыпчаклар, төрки каганатлар, Евразия халыкларының күп төрле тарихы, шул исәптән татарлар, башкортлар, төркмәннәр һәм башка халыкларның мәдәният үсеше берничә гасырдан гыйбарәт. Хәзерге Себер, Кырым, Урта Азия һәм Идел буе җирлекләрендә урта гасырларда Алтын Урда дәүләте урнашкан булган. Хәзер шул чор турында бары тик аз санлы архитектура һәйкәлләре һәм төрле табылдыклар гына искә төшерәләр. Бүген борынгы тарих актуаль һәм кызыклы. Миңа бик ошады. Тагын килер идем шундый лекциягә. Бик күп аңладым историяны үземнең халыгымның. Бик яхшы. Лекцияны тыңлаучылар арасында төрле һөнәр вәкилләре. Кичәнең һәр кунагы борынгы мәдәниятне өйрәнү белән кызыксына. Зөһрә Вагыйзова архитектор. Ул борынгы мәдәниятта тарихи кыйммәтне күрә. Шуннан илһам ала. Мин архитектор буларак бу мәсьәләне белергә тиеш. Чөнки мин аны үземнең киләчәк эшемдә куллана алам. Әмма калса, һәр яңарыш ул тарихка бәйле. Мондый очрашуларның этәргече туган телне һәм тарихны өйрәнү аша мәдәниятне саклау дисәк ялгыш булмас. Оештыручылар һәм чыгыш ясаучылар бу юл киләчәккә зур адым ди. Динара Хабибуллина, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Гаҗәеп пластика, мимика һәм кабатланмас тавыш. Милләттәшләребезнең горурлыгы булган Россия Федерациясенең атказанган Башкортстан һәм Татарстан Республикасының халык артисты Сәвия Сираевага быел 85 яшь тулды. Күркәм юбилей уңайыннан артистка эшләгән Уфа-Нур татар дәүләт театрында аның бенефисы узды. Сәвия Сираева бүген дә сәхнәдә төп рольләрне башкара. Күпкырлы талант иясе радио тапшырулар авторы. Шулай ук бехисап киноларга башкорт телендә дубляж ясаучы да ул. Легендар Сәвия Сираева тудырган сәхнә образларына хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова сокланып кайтты. Менә шушы казык йолдыз тирәли әйләнәләр. Рус телендә начар сөйләшкән сәнгать училище студенткасы Сәвия Сираева диплом эшен яклаганда Максим Горькийның «Васса железновысын» уйный. Тел белмәү зур сәләтнең олы иҗат юлына чыгуына киртә булмый. 1960 елда артистка Салават шәһәренең Башкорт дәүләт драма театрында эшли башлый. 11 елдан соң аны Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт драма театрына чакыралар.
Артистлар саны күп булганга күрә, Сәвия Сираевага зур рольләрне озак көтәргә туры килә. Эш сөючән дәртле актриса массовкада яки эпизодта бирелгән рольне дә яратып, җиренә җиткереп башкара. 1993 елда Уфада татар театры ачылу хәбәре килгәч, күп уйлап тормыйча шунда күчә. Театрның үз бинасы булмау сәбәпле, яңа оешкан татар труппасына хәтта урамда да репетиция ясарга туры килә. Шулай да сабыр артистларының үз биналары төзелә. Халык сөюен яулап өлгергән тәҗрибәле актриса исә Нур театрының примасына әйләнә. Комедияләрдә дә, драмаларда да һәр вакыт уңышларга ирешә ул. 85 яшьлек юбилеен Сәвия Сираева гастрольләр вакытында Казанда Камал театрында каршы алды. Озын катлаулы юллар өлкән яшьтәге артистканы куркытмый. Бераз чирләп торсам да барыбер эшкә ашыгам, чөнки сәхнәгә чыккач авыру онытыла. Биеп җырлап дәваланам ди бөек актриса. Синең эшләгән эшеңне тамашачы барлап, һәр берсен исләп, менә әле урамда да очраганда кайдадыр булса, менә теге ролигыз дип сөйләп китсәләр, мин аны хәтерләмим дә. Булар ялгыштылар инде дип уйлыйм. Шуннан уйлап китсәм, мин ул рольне уйнаган булганмын икән, тамашачының хәтерендә һаман да шул ролем икән. Сәвия Сираева күмәк балалы гаиләдә төпчек 12нче бала булып туа. Бала чагы ачы сугыш елына туры килеп авырлыклар күрергә туры килсә дә, һәр вакыт зур йөрәкле, гаиләсе, газиз туганнарына карата михербанлы, мәхәббәтле була ул. Үзенчәлекле пластика, мимикага ия һәм әлбәттә кабатланмас тавышлы зур тәҗрибәле Сәвия Сираева коллегалары өчен горурлык та, белем чыганагы да. Аның белән сәхнәдә шул тиклем рәхәт, шул тиклем җиңел. Әгәр дә син аның белән бер спектакльдә уйнасаң, үзеңне һәр вакыт ышанычлы кулларда дип әйтергә мөмкин. Аның белән уйнау җиңел, ул ышанычлы партнер. Сәбәп булган җирдә һәр вакытта да ул әйтеп ибәрә, матур дип кенә шул вакытта шулай туганым. Көчәнеп уйнама, матур гына әйтеп уйна. Икенче тапкыр мин шул хатамны төзәтеп куям. Шуннан соң сәхнә артына килә дә спектакль беткәч, күрдеңме ди? Шулай әйткәч, әйбәтме ди? Әйе дибез. Татар-башкорт халкының яраткан артисткасын зур юбилей белән котларга башка театр вәкилләре дә килгән иде. Шушы яшенә диклем сәнгатькә тугры булып калган кеше. Һәм инде бөтен халыкның яраткан актрисасы булган өчен без аны ихтирам итәбез. Сәвия апайга тиң йондызлык юк. Сәвия апайга тиң сәнгать күгендә королевалар юк. Оның яше, менә уның яшен сагыштырган вакытта. Миләүшә Латыйпова, Татарлар, Уфа. Шулай гадәткә кергән, һәр елның апрель айында Мордовия Республикасындагы мөритүче кан кардәшләребез көрәш һәм хоккей буенча республика турниры уздыралар. Бәйгеләргә республикадагы һәр татар авылы да үз командасын куя. Шунысы игътибарга лаек. Спорт ярышларын уздыруда төбәкнең татар эшмәкәрләре клубы белән бергә республиканың дини нәзарәте дә зур тырышлык куя. Мордовиядә узган спорт чаралары хакында Рамис Сафин хәбәр итәр. Мордовия Республикасының татарлар күпләп яши торган Ләмберә районы үзенең сәнгать сталары, ата-бабайлардан калган борынгы һөнәрләр белән кәсип итүче эшмәкәрләре белән генә түгел, ил күләмендә танылган көрәшчеләре белән дә дан тота. Республиканың спорт тарихына Халиловлар гаиләсе алтын хәрефләре белән язылган дисәк тә ялгыш булмас. Старший агабыз китте көрәшергә, бөтенебез 5 братыбыз да шул юлдан китте. 5 брат, бөтенебез мастер спортлар СССР, мастер спорта, старший абызыбыз безнеке, мастер спорта международного класса. Районның татар Тавласы авылында туып үскән бер туган Халиловлар заманында республиканы гына түгел, татарларны да бөтен СССРга таныткан егетләр. Бер гаиләдән СССРның 5 спорт мастеры чыккан. Гаиләдәге иң өлкән бала Касыйм Мордовиядә иң беренче булып халыкара спорт мастеры исеменә дә лаек була. 12 илдә көрәште. Сборная команда Советского Союза идем, съездил. Германия, Швеция, Франция, Югославия, Тегеран. В общем, 12 илдә. Мордовиядә бер туган Халиловлар призына турнир быел 10нчы тапкыр уздырыла. Анда республиканың иң яхшы көрәшчеләре бил алыша. Турнирның барлык чыгымнары татар эшмәкәрләре өстендә. Без призлауларны чиллата үзебезнең клубыбызга алдык. Беренче месте өчен бирәбез, бүләкләр бирәбез 1000 сум. Икенче месте өчен бирәбез 800.
biletlerge, üçüncü mesle için bileriz bişer biletlerge. İkişer üçüncü mesle. İşte bulanlarını bulsan neleri? Stimul. Da, barbaga. Elbette indi her yılını turnirinin hürmetli konakları Abilı Eneli Halilovlar bula. Hazır indi kreş kileminde Halilovların ikinci hem üçüncü buğunu da bil alışa. Envar abinin oğlu İldar da 14 yaştan kreşte. Именно китерде барбага. Первый вахат все, Кюргазде. Шада өзüme iyi стал заниматься. Ничего ел yerden? 7 yıl занимался. Hazır yok mu? Yok, hazır. Harvard malaylarım занимаются. Ruslan, Roman. İkisi de занимаются kereşme. Akının ikinci yarısında Saran şehirinin bu sarayında hokey boyunca Respublika turnirinin yumaqlaw etabı başlandı. Şualaqda finalga çıkan şuluq iki komanda. Onların birincisi Saran şehrinden, ikincisi Bilazeriya Tatar avulundan kelgan komanda. Dürüsün aytdik, Bilazeriya komandasına boshqalar kibik avulda shug'ullanirga o'rin da yo'q, trenirovkalarga yurga vaqti da az. Yarı eli onların barliq shig'imlarin qoplarga, kiyimlar sotib olirga Tatar ishmakarlari bor. Клуб бизнесменов Татар постоянный контрольда татарстан бирәләр. Biz için tüliler akçalar biriler, meneften eşliler niçik gerek. Şunsun da aytırga kerak. Uzgan yıllarda Bilazeriya yigitleri bu beygide 4 tapqır Respublika çempionu ismine layık bolgan idi indi. Komanda sostavı yıl sayın diyerek alışınıp tursa da yigitlerde yigerlik de ücretlik de yeterlik. Bizning komandaga 12 yıl indi. Totandak biz kartlar bizning komandaga istaldi yaş yigitler, kaşılar bizde oynuyorlar. Evinge sekende артында күрәсез, что молодежьләр әммәсе уйныйлар, и тырышалар уенда, уйнарга, и оторга. Дөресен әйтик, финалга чыккан ике команда да бик көчле, ләкин турнир азагына Белозериялылар көндәшләре капкасына алканы алларлы кертеп кенә торды. Oyun nişik kine kızı varmasın, salkın buz üstündeki yarış biznikiler faydasına tamamlandı. Bilazeri yigitleri komandası 5'e 2 isabı bilen bu yılda Respublika çempionu ismine hem kubukka layık buldu. Aferin yigitler diyesigine kala. Mordovya Respublikasından Ramiz Safin, Tatarlar. Син кемсің деп меннен сұрассалар, татар deyip жауап берермен. Ғырурланып жауап беруімні татар болуымнан көремін. Бүгінге сіздің білен сау болашабыз. Исән-имин яшәгіз.